Бұл менің видеолар енді кімдір бір сюжетін қарай, бірсі кім қарай, қазір енді қытлық ең енді нәрсе видеолар толып тұра. Екіншіден ютубта нешіктір қатылаулырақ қарауға, шуға көре кімдір қарамай, мен аны қазір аңладым да, шуға көре бұршылмайым. Кімдір айтыр, міне кіші аз қар екен. Шет елде бек ислері кетмей, татарлар Рәсейде тұра, шет елде алар тұрған татарлар қызықсынмай, мұндағы татарлар кімдір Татарстанда яши, алар тыңлары еді, әмі міне шулай келіп шыға мүмкіндігі жоқ. Анда екіншіден Татарстанда татарлар бір үліші аңлай туған тілін, Татарстаннан шетте яшағандар алай еш ұшыраманды кішілер. Оренбург өлкәсінде болдым, Екатеринбург шаһарында болдым. Қая бармасам, татар гел тырыша сөйләшергә орыс тілінде. Әлі ауылыма қайтам, шында тұрдым. Қазақтарда гел тұрдым, туғаннарым қалмады ауылда. Бірсі енді егет болғаш, егет түгіл енді менімден яшсаны, менен яшырак әзірек. Шул орысша сөйләшәдір. Анын алдынан бір қазақ апада тұрғаным. Ол енді менімден гел татарша тырышты сөйләшергә. Аңлап тұра, алар менімше политкорректность деп атылар. Біліп тұра енді, меңа біраз қатылаулырақ, мен енді алар қазақша сөйләшсе де аңлар едім, әмі мен қонақ болғаш, алар нештір оңайсызланып, бізде анда татар кішілі үйді революция қадарда, мәшітті татар байлары түзген, шуңа көре бізді татарыны біраз енді кішіге санап, құрмет етіп, біраз кішіге санап ойламаға сол азғана жоқ. Өзіне қалса шол нештір ихтибарлық, құрметлік көрсетіп татар тілінде. Ол Одессадан бір мәрхум енді абайым келгені, шол сағынып сезгендір ақырғы келуі деп, шуңа көре орамның кешілен ұзғанық. Шунда татар апа алдынан кірдік ол қазақ апасына. Ол шулық шай қойдырды. Саф татар тілінде сөйләшті біздің білен. Абайым сұқланмады, апа сіз татарша яқшы біләсіз деп. Ол сұқланды, қарады, сен Одессаларда тұрыпты, неше ел дәуірінде де, ұнтмағансың кән ана тілін деп, шылай шатланды қазақ ханымы. Міне әйдәс келі. Жәмәғат, міне кішіні қызықсындырған, шул қызық-мызықны сөйлесен, халық көп қарар еді. Әмі ол біләсіз ме, файдасы бар ма, жоқ маның. Мені анды бек керек ме, файдалы нәрселер турына сөйлесен, халық қызықсынмай, шынки алар көңіл ашасы келі, тик-токларда отыралар, шортс қарайлар шындай қызық-мызық. Мен олап тұрам, әгер да ол тігі көңіл үшін хош келсе, әна тігі жәнліклеріні көрсеті, мәселен анда шетелді тігі нейінді арыслан, филлар, нәрселер, шулар анда қызық. Бұтан нәрсе ол тігі меніңше орыс айта неумуни сердце де, шын кебек қайсы уақытта бір юн нәрсе жоқ. Мені қараған кішілер, мен айтам, мен әгерді подписка санын көтересім келсе, мен түрлі нәрсені көрсетір едім, анда менде халық көп yazılır. Әмі мен ау керекмей, меніңше шул мәселен сен сыйнып, бір сыйнып бөлмесіне отырасың. Сен сөйлейсің, оқытушы кебек 50 надан 50 бет вайымсыз сеңа отырған кішілерге қарағанда, ол кісі тыңнап отырса, ансы сеңа артығырақ. Шуға көре әйгес келе, мен әр қайсын міне тігі құрмет етем, тыңлағанларыны. Алар уақытын нешіктір қызғанмышы берелер, шул менге бөләк етіп, бір айтсаң тыңлап тұралар. Менімше ол бізге керек татар тілінде сөйлешірге, білірге, кіші аңламай, тек аны шет елге кеткешкіне біраз ақыл кіріп башылы. Шул мен айттым бет, неше тапқыр Кипр ұтырауына барғаным 97 жылыны. Уақытта мен не барсы 3 күн тұрдым, қайтқанда 3-4 күн тұрдым Стамбулда, кеткенде шунда
утрауында бір атна болдық. Яшьләр конференция халыкара булды. Шунда түркләр тауларга менеп төштем дә, түркләр кибетенә килеп, анда сөйлим аларга, мен әйтәм, менә җәмәгать. Бездә дә бар шундый, Татарстанда өлкәр фирмасы, бездә дә андый татлы ризыклар саталар дип сөйләшеп киттек. Алар мине чәй белән сылады. Хатта ул анасынамы, әле әбисе теща дип әйтәләр. Шуңа дип ширләгән әбисенә süt alганнар, тауда йөргән кәҗә сөтен шифалы дип, шуны да ишеттеләр. Төрле ризыклар белән сыйладылар, татлы ризыклар һәм инде бүләкләр дә бирде. Патмус дип әйтәләр. Аларда тәпси дибеләр. Мәсәлән, тәпси төркчә поднос, ягъни бәләкәй генә кибрис дип язган, шундыйны бүләк иттеләр. Һәм шунда сөйләшеп утырган берсенә әйтте, менә кунакны кунакханасына апарып ташларга дигән, тегесе йөри таба алмыйча күп урап йөрде дә, бензин нихәтле якты. Шунасын таптык ахырында. Мен әйтәм, мен иртәнге кояш чыкканчы таба алмас идем. Ул вакытта $3 биргән, бу бик шатланды. Ул хәзер $3 хәр инде бер $15 кебектер инде, шундый хаканын бәлки. Бик шатланып китте шунда. Ну, нәрсә әйтәсе килә, доллар. Ул вакытта кызлар Татарстаннан барган, мин үзем белән $1000 алып барган. Алар берсе $100 тотып барган, ул нәрсә инде. Ул вакытта брас җитәдер. Шул теге айта урыс сопределитель номер телефон дип. Ул не сопределитель, ахыргы номерны ничек таба бит. Кайсы номерга шалтырткан. Шундый телефон $100 торадыр анда шул вакытта. Шундый хак. Ну, әйтәсе килә нәрсә. Авыр яши халык яшәде. Хәзер алар теге туристлар килеп, ул вакытта безгә бик зур хөрмәт. Хәзер мен интернеттан карыйм, кайсы вакытта әллә шул якка барып торыйм. Ул вакытта түрк ханымы, миннән 10 яшькә кечерәк, тул хатын, аның ахиратлары мине димләгән иде. Ул мине ошатмады, әмма мен сакал, мыегым бар иде. Ул паспортны карап, менә монда син шибәр, матур сакалын кырып таша диде. Шунасын мен әйтәм, өйләнешсәк Татарстанга барабыз. Юк, монда ди, мен эшем бар, мен инглиз телен мәктәптә алып барам ди. Әйтәм, алайса ничек, мен монда килеп кул бул бирмим инде. Урыс әйтә, примак ди. Аларга малай булып, шул теге икенче көнне килдемме, шунда карасам, инесе аның шунда автосервис, шунда эшли. Шул ханым килеп чыкты каяндыр. Инде алар біраз ничек ызгышып китте. Сен кая йөрисең дип теге апасына, сеңлесенәме бәйләнде. Тегесе кибеттә торасы килми, энесен җиккән була. Мин улап торам, сезгә җигәргә кеше кирәк икән менә шунда кибеттә. Ул безнең кибетләр түгел бит. Бездә ментальны без бер-беребезне аңлыйбыз. Монда кибеттә киоскта торсаң да сөйләшергә кеше бар. Мин анда барам утрауга. Анда халык бик сөйләшми. Мин кунак булганга күрә алар инде анда сөйләшә. Анда мин хатта берәүнең теге ром кесеме дигән тегеләр нинди халык әле? Греклар, ягъни греклар ягы. Алар бит 76 елнымы, 71 елнымы кара полковниклар идарә итә башлагач, шунда төркләрнең ханы куя башлагач, Төркия мәҗбүри гаскәрләрне кертеп, шуннан соң яңа вакыт башланган иде. Шул аларның греклары үйләрен ташлап киткән, аларның йортларында афлисунда үсеп тора, исләре шундый бик хуш. Нар, ягъни гранат. Мин шуны бер пакетка тутырып алганым, аны мине ярактан күрделәр дә карап торалар. Кышкырмыйлар, яман сүз әйтмиләр. Мен әйтәм, бән мусафир дим, мен кунак. Яри кунак булгач ярый инде янды. Чөнки аларда балалар өчен мин китап алганым анда. Хатта балалар китапханасына да язылдым. Миңа алар карта бирделәр шунда. Мин әйтәм, истәлек өчен дип шулай. Шунда балаларга язган Хуҗа Насреддин хакында хикаялармы? Шунда язылган мусафирне кемәл таг дип әйтәләр, кунакны инде. Сәвин, чөнки бер мусафир, бин мусафир гетерм, нәрсәм дип, мусафирне, ягъни кунакны
сүйіңіз, хөрмәт итегез, чөнки бір қонақ 1000 қонақ китер дип. Хәзер инде қонақлар бик күп анда. Алар анда йортлар алып, фатирлар алып, күкрәк сугып, үз телендә аңладыгыз инде, үз телендә сөйләшеп, кычкырып нитәләр. Менә мен әйтәм, кисен килә. Ул анда үзара бик сөйләшмиләр алар. Беләсезме, халык шул Себерне алыгыз, тормышы катлаулы булса, халык ничектер ничек инде салкын булса, шартлар анда бик булмаса, уңай торырга, халык ничектер йомшаграк диләр анда, кунакчыл ди, менә бик яхшы яшәсә, халык усалрак ди. Шуңа күрә анда килгәннәр инде, аңладыгыз инде, кайсы яклардан кешеләр шунда торалар, бер-берсенә ничектер усалланып карыйлар, юнәп дуслыгы күренми. Әнә безнең хатта Анталиядагы татарларны элек мин социаль шәртләренә күзәтеп торадыр, сабан туздырган дип, шунардан башка бер нәрсә күрмәдем. Алар инде әле үзеңнән бер ерак туган, шунда тора, ансы да әле мин вакытында әйткән идем. Апа, миңа бер уйласаң, 3 туган, мин әйттем, миңа шунда караштырып куй әле бер фатир, мен әйтәм, мин бер фатирын сатып, шуна фатир алып барып торырмын дигәнем, ул миңа менә ди, Кисловодскида ди, минем ахиратым бар, шуның 3 бүлмәлесен шуны ал ди. Мин ачуым килде, мен әйтәм, син бүтән кеше шатланырга тиеш. Туганым килеп якында тора дип. Син мен әйтәм, киресенчә әллә нинди бер теге Кавказда халыклар белән бутал биргән ахиратыңны, фатирын немеш мен шунда барып нишлим мен дә әйтәм. Алар шул Кавказдагы аңладыгыз инде халык, шул арасында ник менән торам әйтәм. Мин үземнән төрки мусулман халык арасында яшәсем килә. Шунда да аңламан, шул әйтәс килә. Алар үз арада бик исе китми. Теге курорт булгач, мохтаҗ юк. Менә бу шул Казакстан алыгыз, я Кутины белмим инде, Чукоткамы, бүтән җирне алыгыз. Кеше катлаулы яшәсә, мәсәлән, алар кеше авырлыкта яшәсә, берсе килсә, кунакмалар яхшы кабул итәләр, чөнки безгә дә шундый бер вакытта мохтаҗлы булырбыз, безгә дә ярдәм булсын дип кеше уйлап куя. Курорт ягында ул бер-берсен хөрмәт итмиләр, бер-берсенә исе китми. Җәмәгать, мин менә хәзер тагы да шушында туктатам. Бүтән бүлекне башлармы, сау булыгыз.